Assalamu alaykum, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта быел игенчеләр мондый уңышка өметләнде микән? 1420 гектарлы көзге бодай кырларыннан безнең репортаж. Көтү белән дә, ашату белән дә идарә итеп карадылар. Хәзер чират сөтчелеккә җитте. Бу хакта әтнәгә җыелып фикер алыштылар. Кишәрлеге зур булмаса да уңышы мул. Рөстәм Гарифуллинның яшелчә үстерү серләрен сезгә дә ачарбыз. Май аенда җибәрелгән кандалалар Колорадо коңгызына каршы ничек көрәшкән? Гүзәл Хөсәйнова сөйләр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Урыны белән яңгырлар явуга карамастан республикада тулы куәтенә урак дәвам итә. Кыр караплары көн сайын якынча 45 мең гектарда иген суктыру күрсәткеченә чыкты. Бүгенгә 1,1 мең тоннадан артык ашлык җыеп амбарларга кайтарылган инде. Әлегә 1 гектардан уртача 28,4 центнер уңыш чыга. Быел да иң күп уңыш Тәтеш районында, гектарыннан 44 центнер суктыра алар. Кайбышта бу күрсәткеч 39 центнер, Лаеш һәм Чүпрәледә 38 центнер чыга. Күрәсез, бу районнарда явым-төшем калганнарга караганда мулрак булган ахырсы. Без бу атнада Мамадыш районына сәфәр кылдык. Азык-төлек программасы агросәнәгать комплексы комбайннары борчакны тәмамлаган инде. Көзге бодай суктыралар, арпада өлгереп килә. Башагын аска игәнче анысын да тиз генә җыеп алырга кирәк. Суктырасы мәйданнар бихисап, шуңа да комбайннарны читтән дә ялларга туры килә диләр. Хәзер төп бурыч комбайннарның өзлексез эшләвен тәэмин итү. Яңгырлар Мамадыш районын артык куандырмаса да, кырларында икмәкнең мол икәнен чамаларга була. Тулырак киләсе видеоязмада. Азык-төлек программасы агросәнәгать комплексының 1420 гектарлы көзге бодай кыры. 820 гектарда борчакны суктырып алган комбайннар бүген шушы кырга килеп керде. Скипетр сортлы бодай кырына күз салсаң, монда һич шиксез яңгыр яуган икән дип уйлап куясың. Уңышның мул икәне гади күзгә дә күренә. Siz ялгышасыз, дөресен генә әйткәндә, яңгырның яуганы да менә шул Сабантуй алдыннан 5-6 мм яуды, и Сабантуйнан соң тоже шулай. Без дөресен әйткәндә күздән әйбәт үк основание закладывать ителгән, 120 килограмм сложный яхшлама белән көзге культураларны чәчәбез. И элита семенялар RS1, RS2, RS3ларга без почти нитмибез дә инде, калмыйбыз да. Менә шуңа күрә основаниесе әйбәт булгач, и тишелеш тә 100%, күчениялар әйбәт бирде. Белгечләр исә 50-55 центнер уңыш чыгар дип көтәләр бу кырдан. Әлегә контроль суктыру үткәрелмәгән. Хәзер күп хуҗалыклар алай эшләп мәшәкатьләнми дә. Кырдагы игенне тулысынча җыеп алгач кына уңышны исәпләп чыгара. Басу биткәч күңеллерәк була инде. Теге биологияны да бит куйрак җиреннән алырга ул наугат керәсен бит инде. Дөресен әйткәндә. Бу хуҗалыкта кырларны күптән берләштереп, зур мәйдандагы басулар хасил иткәннәр. Заманча техника өчен булай эшләү уңайлырак. Чәчү әйләнешен саклау өчен дә кулай. Бердән-бер авыррак ул комбайннарны кертеп җибәргәндә, аларны көйләү. Ансы 1-2 сәгатькә сузыла. Ничәтсәң дә генә аны идеальный гаражда көйләп торып булмый. Бөтенесе басула көйләнеп, бөтен накладкалары, наладкалары иките комбайннар бит бөтенесе дәген. Заманча бер ниткә нәрсә күбесендә компьютерны бөтенесе дигә әйтергә кирәк. Эшне оештыру җитәкчедән торса, уракның сыйфаты комбайнчыдан. Белгечләр комбайн артыннан югалтуларны булдырмас өчен даими тикшерүләр уздыра. Гектарга карап төләнгәч, комбайнчылар тизлекне арттырырга да мөмкин. Әлегә кызу йөрүчеләре күренми. Мондагы комбайннарны үз механизаторлары иярли икән. Кешене заманча комбайн белән кызыктыру бер нәрсә, күп акча белән кызыктыру икенчерәк нәрсә. Акчасын әйбәт түләсәң кирәк комбайнер. Ул бит сезонный эш. Акчасы булса була. Хәзер кырлардагы игеннәр бер-бер артлы өлгерә. Арпа җитешсә, анысына күчәчәкләр. Әгәр арпа башагын аска исә, сынып та китә. Бодайга әйбер булмый әле аңа ди тәҗрибәле комбайнчылар. Монда 8 ел эшләп, вообще 26 сезон инде бугай. Комбайнда. Аннары КамАЗлаш инде. Монда әле беренче бу керек ремонтлап кына киттем менә. Мондый ерак басулардан комбайннарны алып кайтып тормыйлар. Механизаторларны вакыты йөртә. Иртәнге 7дә килү белән һәр кайсы комбайннарын мойлый, чистарта. Көн сайын иртәләбез инде безне иртә белән. Иртәрмәсәм дә куркыныч бит. Бүтән җиренә чүп тула. Үзең генә соң ярдәмчең бармы? Ярдәмче алмадым, үзең генә. Авырга туры килеш. Авыр дип зирәнгән инде авырлыкка.
Кеше куркам, кеше баласын алып мында я беренсе эшләр хәзер бит аны. Утырып телефон карап йоклап бирәләр бит аны. Нәрсә кирәк аны? Ашлык ташучы машиналары җитәрлек, тоткарлыкларга юл куймаска тырышалар. Урып җыелган мәйданнарга комбайннар артыннан ук ашламасында кертәләр. Анысы киләсе ел уңышы өчен туфракны байыта тора ди Иван Афанасьев. Хлористикали күздән сука астына кертеп калдырабыз. Хизел белән сукалайбыз инде, менә шуның астына. Туфракны 35-40 см тирәнлектә сукалауның өстенлекләре берничә. Өске катламны каплап салмый, дым саклау өчен дә кулай. Әнә шундый технологияләр формалаштыра да инде мул уңышны. Бөртекнең дымлылыгы иртән 18% булса, көндез 16-га кала. Ашлыкны элеваторларга кайтарып, янә киптереп алалар. Бөртекнең дымлылыгы 14-13%-ка калганын көтеп утырыр вакыт түгел шул. Мондый погодада кипкәнне көтеп торсан, ни булмасы? Ходай тәктә безне сынай бит инде. Bu yıllarını. Karalık 3-4 yılı bitindi. Elevatorlar bu APK programmaga indi, vatnosititelerinde iş yerde, suşilklar işli, хлебоприемный mamadışta, tau ilinde, tüvenüşmen, oşmen ilişinde. Eğer de indi doğrular söyler iken indi, anda kiptirip birige mümkünlükleri var. Fermerler işinde bilsin. Районда 97 комбайн бар, шуларның 50-се заманча санала. Бөртеклеләр үстерелгән мәйдан 40 000 гектарга якын. Демәк, комбайннарга туры килгән авырлык хайранга җыела. Азык-төлек программасы агросәнәгать комплексы читтән дә комбайннар чакырган. Яңгырлар булмады инде дисәк тә була. Менә бу хәзерге Тәкәнеш өлкәсендә яңгыр бик начар булды инде. Икмәк чыгылышын алай начар димәсәм, бүген көндә буларның басуларында 35-40 центнер көзгө будай чыгып бара. Көзгө культураларның бер елны да алдатмавына төшендек инде соңгы елларда. Алар язгыдым белән шактый күтәрелеп кала. Шуңа да быел аларның мәйданнарын арттырачаклар районда. Климатның үзгәрүе инде бу. Бу бит яз көне шундый мотор башланган иде дагы. Кисәк кенә корылыкка китте бит. Җир кипте дә битте. И яңгырлар да булмады. Менә былтыр яз корырак башланды. Но җәй вакытында яңгырларны биреп алды. Шуның белән язгы бодайдан даже 65 центнер алдык. Калганнарыннан 50, 54, 58 менә шундый булды инде. Рапслар анда 20-дан артык булды. Була бу. Вакытында яңгыр кирәк, менә именно вакытында, бер вакытта. Шул бер-ике яңгыр җитә бу. Менә кирәк вакытында. Бүген көзгө чәчү өчен җир әзерләү эшләре дә башкарыла. Аларны гадәттә чистопор яки борчак шипка үстерелгән кырларга чәчәргә тырышалар. Без көзгө чәчүгә шул 10 августларда дидек инде чыгарга. Бүген көндә инде әзер җирләребез где-то 10 000 гектар җирдә инде чәчү башларга мөмкинлегебез бар. Әле тагы инде эшләп торалар, борчак җирләрен эшкәртеп торалар. Бар җирләребез барса да эшкәртелгән, инде чәчи башларга була. Моңарчыбыз авыл хуҗалыгын цифрлаштыру дигәндә көтү һәм терлек азыгы белән идарә итү төшенчәләрен генә куллана идек. Хәзер менә сөтчелек белән идарә итү программасы килеп керде. Элек фермаларда сөтнең күләме, ягъни литры линейкалар ярдәмендә үлчәнсә, бүген исә электрон хисапчылар урнаштыралар. Монысы әлеге программаның бер мисалы гына. Бу атнада бер төркем аграр тармак белгечләре әлеге яңалык хакында Әтнә районының Тукай хуҗалыгына җыелып фикер алышты. Татарстанда узган елдан башлап цифрлаштыру программасына укытулар башланды. Бүген 30дан артык хуҗалык терлекчелектә шул программа нигезендә эшли башлады. Яңалык кертми торып кына нәтиҗәләрне яхшыртып булмый. Моны һәркем тирәнтен аңларга тиеш дип белдерде аграр министр Марат Җаббаров семинарда катнашучыларга. Нәрсә соң ул сөтчелек белән идарә итү программасы? Киләсе видеоязмада без моның эчтәлеген ачарга тырышырбыз. Әтнә районының Тукай хуҗалыгында бүген 2400 баш сыер асрала. Эшне сменалап оештырганнар. Шул кадәр малны бер сменада 5 кеше тәрбияли дип аңлата җитәкчеләре. Безнең бер дойка вакытында эш доярка, бер оператор. Монда задействованы безнең 4 бригада башланды. Алар һәр савыга киләләр. 2 скотник, бер оператор, эш доярка. Радиокага тагы 2 телевизор белән доярка, 2 кеше килә.
Хужалыкта күптәннән сөтчелек белән идарә итү программасы урнаштырылган. Бу программа сөтнең күләмендә, сыйфатында автомат рәвештә бәяли. Ел сайын программага яңа файдалы мөмкинлекләр дә өстәлеп тора. Башка компаниялар нәрсәсеннән аерылып тора. Аның һәрбер урында үзенең мини лабораториясы бар. Без шуңа бәйле беләбез һәр сыерның сөтен, күләмен, аның качествосын, жир, белок, электропроводность һәм һәр сыер безнең көнгә 2 тапкыр үлчәнә, электронный үлчәү, автоматически уланганлыкта автоматически үлчәнә һәм шушы мәгълүматлар бөтенесе шушы программага инде безнең кертелеп бара. Хәзер сыерларның колагына алка тагудан тыш аякларына беләзек тә кидерәләр. Шушы беләзек малның тән температурасын үлчи, күпме хәрәкәтләнүен исәпкә ала. Мондый алым сыерны каплату вакытын контрольдә тотарга да ярдәм итә икән. Димәк, мал табибларының, ясалма орлыкландыру технологларының хезмәте җиңеләйгән. Эш нәтиҗәләре яхшырган дигән сүз. Ул инде бүген азрак йөрсә, сөте кимесә, ул инде безгә төрле совокупность информацияләрдән җыеп, безгә менә монда сигнал килә проблемалар буенча менә мастит, пищеварение, китоз. Физиологиягә килгәндә 2635 сыер бар бу секундта. Шуларның буазы бүгенге секундта 56% тәшкил итә. Менә препарат olarak Брамлаздагы капысы бар. Баштарак эшли башлаганда бик авыр шикелле кыйнса да, но тем не менее хәзер инде 5 елдан бирле моңа ияләштек. Моннан башка эшләр булмас шикелле тыйыла инде хәзер. Тукай хуҗалыгында терлекчелекнең кайсы өлкәсенә күз салсак та, барысы да цифрлаштырылган. Азык әзерләүдән башлап, бозаулату, яшьтерлекне тәрбияләү торагына да үтеп кергән бу яңалык. Хәзер трактор машиналарга, комбайннарга да махсус приборлар куеп чыкканнар. Алар ярдәмендә механизаторларның кырда күпме эш башкаруын, эшенең сыйфатын тикшереп санап утырасы юк. Моны махсус программа башкара һәм хисапны бухгалтериягә тапшыра. Анда инде хезмәт хакында табыш та төгәл исәпләнә дигән сүз. Безнең алдагы хыялы бер комбайнер Әтнә районында 8 комбайнны иртән белән кабызып кертеп җибәрде, кич белән сүндереп, тикшереп алды. Датчиклар автоматы бухгалтериягә 1С-ка килде. Хуҗасы карады, минем комбайннар булай эшләгән, берсе дә нарушать итмәгән, монсында бер отклонение бар икән, тагын кич белән наряд бирде, иртән белән чыгып киткәндә комбайннарны бераз тикшереп, отрегулировать, яңадан карга чыгарып җибәрде. Илфат Хакимов әйтүенчә, алар цифрлаштыру дәүләт программасы нигезендә укыганнар. Укыту барышында дөрес итеп акча санарга да өйрәттеләр ди ул. Безнең бит инде авыл хуҗалыгы менә безнең районда алганда төп тармак, төп эшчәнлегебез, аларның төп максатларының берсе авылыбызны авыл итеп саклап калу, шушындагы яшәгән кешеләргә шартлар булдыру кебек максатлар белән янып йөргән вакытта инде егетләр замана менә бүген шундый сез аерым бизнес структура, сезнең төп максатыгыз это получение прибыли дип, без үзебезнең фикерләребезне яңартып кайттык. Цифрлаштыру ул замана таләбе. 10 ел элек кенә яңалык булып килеп кергән әйберләр бүген искерә. Цифрлаштыруның файдасын Саба районының туган як хуҗалыгында да бик яхшы сизгәннәр. Эш һәрбер саву аппаратына махсус исәпләгеч урнаштырудан башланган. Техникабыз кирип карыйдагын нигә үзенең шушы программага янда күренә инде кирәкле сыйны урынын күчерә, кирәкмәгәне, например, низкопродуктивность булай икән инде гәрдә каплатылмаган, булай икән аны инде тоталардагы инде иткә җибәрелә инде. Чөнки аны асрау безгә кыйбаткарак та чыгачак инде, шем иткә җибәреп моментально прибыль алып куйганчага караганда инде. Күптән түгел андый исәпләгечне сөт суыту танкерларына да урнаштырдык ди Ранис. Моңарчы хуҗалыктан киткән сөтнең авырлыгы эшкәртү комбинатыныкы белән чагышмаган. Хәзер күп кенә аңлашылмаучанлыкларга нокта куелды ди ул. Ситуация булды инде, молокозаводка сөт биргәндә бездән бер төрле вес белән китте. Молокозаводта бушатканда икенче төрле вес күрсәтә иде инде. Бу бик точный показатель, ссылаться итәргә бик авыр. Тегеләрдә бит инде шундый ук система, просто электронный утыралар. Электронный счетчиклар утыра. Алар үзләренә инде үзләренә генә күбрәк шанабыз дип баралар инде. Шуңа күрә шушы счетчикларны куйганчы инде безнең менә шул бер ара гел китте ул. 2 көннең берендә почти 250 литр, 250 литр, шулай тулмаслык барлыкка килә башлады. Акчалата ул 40 сумнан санасак, ул инде 8 мең акча дигән сүз инде.
Цифрлаштыру юнәлешендә эшләүче алдынгы хуҗалыклар арасында Мамадышның азык-төлек программасы, агросәнәгать комплексы да бар. Алар инде компьютер программасы тәкъдим иткән мөмкинлекләрдән тыш үзләре уйлап тапкан кушымталарны да куллана башлаган. У нас появляется новый продукт РМ-биф. Без РМ-биф дигән продукт чыгардык. Бу терлекнең авырлыгын көн сайын кешедән башка хайванга уңайсызлык китермичә генә үлчәргә мөмкинлек бирә. Икенчесе РМ-чойс. Бу итнең сыйфатын билгеләй торган кушымта. Үзебезнең ит комбинаты булгач, бу да безгә бик актуаль. Бүген Татарстанның 30дан артык хуҗалыгы цифрлаштыру программасы буенча укулар үтеп, үзләрендә төрле мөмкинлекләрне куллана башлаган. Алга таба бу юнәлешне башка хуҗалыкларга да кулланырга киңәш итте аграр министр Марат Җаббаров. Бүген цифрлаштыру программасының нәтиҗәләрен эш барышында дәлилләп күрсәтү өчен җыелдылар бит Тукай хуҗалыгына. 2022 елның 2 кварталы нәтиҗәләре буенча агросәнәгать комплексын цифрлы трансформациялау рейтингында республика 1нче урында. Әмма агросәнәгать комплексына яңалык кертү буенча Сколково рейтингында 2нче урында торабыз. Цифрлаштыру елы кысаларында министрлыкка берничә мөһим бурыч куелды. Төп максат цифрлаштыруны гамәлгә ашыру гына түгел, агросәнәгать комплексының җитештерүчәнлеген арттырудан гыйбарәт. Семинар эшендә катнашкан Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, министрлар кабинеты аппараты җитәкчесе Шамил Гафаров үз чыгышында уңайлылык өчен барлык уйланмаларны, яңа программаларны, кушымталарны Татарстанның бердәм платформасына җыярга тәкъдим итте. Ана монда сезгә киләбез. Эшкә өйрәтергә түгел, эшкә өйрәнергә. Дигәндә цифр җыеп торып кына дәүләтнең алга барып булмышы. Безнең Татарстаныбыз нигә беренче урыннарда Россия күләмендә генә түгел, нигә дип әйтсәгез, менә шундый районнар булган күрә. Тормыш нигез менә Кәтнә кебек районнарда. Җирле кулибиннар әллә кайдан килеп чыкмый инде ул. Эшли алымнарны үзгәртергә мәҗбүр буласың. Ә ул алымнар чыннан да күп терлекчеләргә күрсәтмә әсбап була алыр иде. Быел май-июнь айларындагы дымкытлыгы яшелчәләргә дә тәэсир итми калмады. Кран суы сиптереп кенә әлләни уңышка өметләнеп булмый шул. Әнә шул суны сиптергәндә аңа яшелчәләр өчен кирәкле булган маддәләрне кушкан очракта уңыш куандырачак. Рөстәм абай Гарифуллин узак еллар авыл хуҗалыгы министрлыгында хезмәт куйды. Хәзер лаеклы ялда. Аның хезмәте дә шәхси хуҗалыклар, фермерлар белән бәйле иде. Хәзер дә кул кушырып утырмый Рөстәм абай. Кичкенә генә кишәрлектә мул итеп яшелчә уңыш үстергән. Улы эшкәртеп биргән туфракта ниләр генә үстерми ул. Хәтта кайбер түтәлләрне 2 мәртәбә куллана. Помидорлары ачык һавада кызарып утыра. Бу атнада без Рөстәм абайдан мул уңыш үстерү серләрен өйрәнеп кайттык. Рөстәм абый Гарифуллинның бакчасына килеп керү белән гаскәр кеби тезелгән помидорлар каршы ала. Алар янында кәбестә түтәле. Һәр яфрагы кул чатыр кадәр, корт ашаган урынны да күренми хәтта. Гомумән мондагы һәр яшелчәгә яхшы тәрбия хәсият күрсәтелгәнен ерактан чамаларга була. 72 яшенә кадәр хөкүмәт эшендә хезмәт куйган Рөстәм абый лаеклы ялга чыккач та үзенә рәхәт шөгыль тапкан кеше. Birinci yılını az gene eğitip oturttum. Onlar ikinci yılını indi. İşte 900 buldu. Onlar 600 beres buldu. Ondan sonra bir yıl indi. Bunun artık pomidor bile bir şizlep beres indi. Ne şularını oturttum da indi. Benim seminarlar bütünüse jartı seminar poşti 60% seminar özümniki. Даже seminar benim etiden kalgan var. Eti ucu zinnet 20 yıl tamir azat. Şulay da менәнең семьялары саклап калдым мен. Бакчасының мәйданы да зур түгел, 7 сотый чамасы гына. Шул кичкенә генә кишәрлектән мул уңыш үстерергә гадәтләнгән Рөстәм Зиннәт улы. Әле кайбер түтәлләре җәй дәвамында 2 мәртәбә кулланыла. Мәсәлән, сарымсактан бушаган җиргә бәрәңге утыртып куйган. Кара көзгә кадәр анысы да өлгерәчәк. Иртә сорт помидор үскән урынны кыяр үз иткән. Шәһәр казыды менә кыярлар үскән. Берәр айдан кыяр була инде. Шул менә ул инде 40 көннән дигән чыкканнан соң, бу инде хәзер 2 атна торды тигәндә. Бер сентябрьдә булырга тиеш инде Алла берсә. Ачык туфракта һәм теплицаларда барлыгы 17 сорт помидор үстерә бакчачы. Яртысыннан күбесе инде сыналган, үзе әзерләгән орлыклардан үстерелгән. Мондагы чисталыкны, мул уңышны күргән кеше үсемлекләрне тукландыруга, саклауга бик күп көч һәм чыгымнар китәдер дип уйларга мөмкин. Әмма алай түгел икән. Рөстәм абыйның туфрак эшкәртү усуллары да бик гади булып чыкты.
Мында енді мен удобрение біле ішлемеймін. Мында түркі тауық терісінің жүйжісі салам, и күл. Янары холодец түгел енді. Сүйектен фосмука ясым мен. Өзімі жандырам да шында, тиям, и все. Тауықлар да шында, бұнда да жейті. Халыққа сатырда етіп үстіру үшін икіләтә тырышлық керек инде. Бізні ғажаплендірген тағын бір әйбір түттәлләрді шу бүләнінің ізі дә юқ дейерлік. Мұның да сірі ғап-ғади деп ақшашы. Мен мұнда яз күні укроп, петрушкалар бүтінісін ерте яздан чәжем башта қалтап қоям да, алар алғаштан енді шушы помидор тұртам. Жаңатаны қосып, шында, міне шу, әләні шықмайынды. Гіл жерден шөпін алып тұрсаң, шықмай ол. Сағат 3-тен тұрам мен, 2-тен тұрам күнде бар, жыларға тігі күндерді енді. Жақтырғаштырам, и все. Сол сағат 6-ларда кіріп шәйшем, и дәлші бұршы. Һәр бақшашының үзенә генә хас ниндидер файдалы ысуллары бар. Рөстәм Гарифуллинның бақшасында да баралар. Менә помидор бәйләгән тоякка пластик шешәләр киертеп куелган. Анысы су сипкәндә, шу бутаганда тояклар бақшачыга зыян салмасын өчен. Агач кәүсәләре машина тәгәрмәче белән әйләндереп алынган. Бу резиналар пешән чапканда агачның кәүсәсен саклый, су сипкәндә дә бик уңайлы. Гомумән, якын тирәдәге бакчачылар Рөстәм абый янына еш кунак була. Максатлары күпмедер тәҗрибә туплау, ә белгәнеңне башкалар белән дә уртаклашу. Бәхетнең үзе инде ул. Жай башында коллегам Гүзәл Хөсәйнованың Колорадо коңгызына каршы көрәшүдә биологик ысул куллануы хакында сөйләгән идек. Бүген аның бакчасындагы бәрәңгеләре ни хәлдә? Корт ашап бетермәгәнме? Киләсе видеоязмада Гүзәл әнә шул сорауларга җавап әзерләде. Күрше тирә туганнар бәрәңгене агуламый гына үстерүне күз алдына да китерми. Мин үзем исә икенче икмәкне агу сипми генә үстереп карарга булдым быел. Падизус кандаласына ышаныргамы, юкмы, шуны беләсем килде. Без бакчага атнага бер ялларда гына киләбез. 5 көн дәвамында бәрәңгене Колорадо коңгызы бөтенләй юк итәргә мөмкин. Падизус коңгызын май айында ук җибәргән идек бакчага. Без югында кортка каршы алар көрәшә. Узган атнага кадәр нашы 2 кыз җыеп өлгерәләр кондызны. Аның ул вакытта кондызы күбрәк иде. Ә менә узган атна теге лишинкалар дип әйтәбез инде, алары бик күбәеп киткән. Аның даже бер төптә берничә сорт, кичкенә вагыннан алып зур иресенә кадәр 4 сорт дип әйтим мин даны. Шундыйрак төпләре дә бар иде. Даже менә кайбер төпләрне ашап бетереп киләләр. Узган бүгенге көндә менә ул хәтле күп түгел ул. Бар бетереп җиткереп булмый. Падизус Колорадо кортын тулысынча ашап бетерми, запаслы кандала ул. Аны галимнәр дә шулай ди. Бакчага кандала җибәргәннән соң ай ярым үткәч, без бактериялар нигезендә эшләнгән биоинсектицидта сиптек бәрәңгегә. Падизус кандаласы да биоинсектицидлар да чыгымнар сорый. Бәлки агу сибу арзанрак төшәдер. Сатып алу кыйммәткә төшә инде. Агуны сатып алабыз. Bir, ikinciden ağu aşıyız bulup çıkabet indi. Ol turudan turu aşalmasa da şu üsümlük aşa bizning organizmga kire. Менә бу Колорадо коңгызы кортының үле гәүдәсе моны кул белән сытмаганнар. Бу ничектер кипкән кебек. Бәлки моны Падизус кандаласы суырып алгандыр. Бу кишәрлектә гомумән Колорадо коңгызы бар. Тик ул бик нык үрчегән дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә минемчә биологик чаралар эшли. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сезнең хәбәрләрне көтә. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.